Хезмәттәшләр Габдулла Тукай шигырьләрен яхшы беләләр микән? Әйдәгез тикшерәбез. Танцы вахту дедемилесен явка хукауль. Так, сиңа кайсы Җиңелне бир, пожалуйста. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Парад. Син әле үс һәм укы күп, шунда аңларсың барын, мәгърифәт нуры ачар күп нәрсәләрнең ялганын. Шигырьнең исемен Сабира түгел бит? Сабира. У көн буе авызы белән балчык ташый, балчык белән матур итеп оя ясый. Карлыгач. Әйе. Йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым. Куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Мен прям отличница булырга телим. Һәм сразу җавап бирәм. Бу суанасында. Әйе. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле, җен һәм убыр. Барчасы юк сүз, аларның булганы юктыр гомер. Менә беләм хәзер. Насихат түгел, насихат. Подсказка безнең үзәк. Сабыйга? Ага. Мен беләйдем. Вот точно әйтәм. Хималая тау өстендә алтын бишек. Кояш йоклый һәр кич саен шунда төшеп. Җил төне буе йоклаганын саклап тора, тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысындан кояш ничек уянды исә, җил шул вакыт җилпер итеп исә. Исә бөтен дөнья буе китә. Торыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач, шул бишектән кояш агай, анда кирип йоклый инде энесе ай. Йоклый шунда йолдызлар да өелешеп, оядагы йоклап яткан кызчыклардай. Каты йоклап, ай бишектә мәгърибкәчә торып чыга, көлеп җиргә нурын чәчә. Кояш һәм ай, ике туган агай-эне, менә шулай дуслык белән нәүбәтләшә.